Давай, барың. Менә без бүген иртән иртүк килдек лесопаркка. Скандинавский таяклар белән йөрибез. Шундый ямьле, матур. Менә Язилә апа белән Рәсимә киттеләр. Алия Победа буйлап Җиңүчеләр аллеясы. Ә бу парк атала Парк лесоводов России. Россия урманчыларының паргы. Менә сез дә шулай паркларда йөрегез. Диваннарда ятып, чир теләп ятмагыз. Зомби ящик карап, сугышны мактап ятканчы, менә мондый табигатьтә йөрүе үзе бер гомер. Килегез, йөрегез, чирләр качыр, зомби ящиктан аерылгач, фикерләрегез үзгәрер. Барыгызны да чакырамын, менә бу урманчылар паргына килегез. Менә нинди матур. Бу аллея, аллея Победы. Аллея Победы, җиңүчеләр аллеясы. Моны яшьләр заманында субботниклар ясап, советлар вакытында шул аллеяны тазартып эшләделәр. Ну, хәзер бу аллея тирәсендә агачлар егылган, ямьсез әйтелгән, караучы юк, лесничество бар монда, тик алар гына акча алып, шул үзләренең вазифаларын үтәми яталар. Белмим, тагы бер 10 елдан бу парктан нәрсә калыр икән. Ә без бу паркка Рәсимә белән 50 еллап йөрибез. Елда, кышын да, җәен дә вакыт табып киләбез. Балалар бәләкәй чакта шунда үстеләр. Бу парк безгә бик ошый. Бу парк бик матур. Тик соңгы елларны менә мондый күренеш безне борчый. Ярый, күп сөйләдем. Исән сау булыгыз. Килегез паркларга. Хуш сау булыгыз.